Сәлем, хөрмәтле минем яраткан тамашачыларым. Туган тел телеканалы Сер итеп кенә тапшыру һәм аның авторы, алып баручысы мин Роза Хәйруллина. Дусларым, без бүген бик күптәннән көткән, яраткан, сагынган татар-башкорт эстрадасының феномены дип әйтәм мин аны. Юмор остасы, җырчы, биюче, пародист, уникаль шәхес Данир Сабировның концертында эшлибез. Керештек без бу эшкә бик зур теләк белән, дусларым. Һәм инде мин дә сезне шушы матур, үзенчәлекле, зауыклы, рәхәт, күңелле шаяруларга әлбәттә инде бик матур, көлкегә, бай тамашага чакырып калам. Репортажны башлыйбыз. Без әзер, сез әзерме? Киттек бергәләшеп, дусларым. Хөрмәтле дуслар, мин шулай менә матур балкып торган утлар уртасында басып торам. Монда хәтта ки мин игътибар иттем, залдан да шундый матур утлар яктырып тора, сәхнәдә дә инде шул хәтлек миңа калса югары дәрәҗәдә бик матур көчле тамаша көтә. Ә кемнеке бит әле ещё барыбызның да яраткан феномен дип әйтәм мин аны. Татар-башкорт эстрадасының уникаль талантлы шәхесе Данир Сабировның концертында эшлибез, дуслар. Әйдәгез бергәләшеп шушы матур, зауыклы, кызыклы һәм инде профессионал мөхиткә киттек бергәләшеп, дусларым. Хөрмәтле тамашачылар, менә сезнең каршыгызда нәкъ үзе, Татарстанның атказанган артисты, әйтеп киткәнемчә, татар-башкорт эстрадасының феномены, бик тә талантлы, уникаль Данир Сабиров. Иң беренче хәерле кич, хәлләрең ничек, Данир? Аллага шөкер. Әлхәмдүлилләһи шөкер, хәлләрем әйбәт. Вот, сез әйтмешли, феномен әзер концертка. Син бит инде чынлап та пародия остасы буларак миңа калса иң көчлесе, иң бөеге. Үзең дә әйтәсең, Максим Галкин синең авторитетың дигән кеберәк сүзләр ишетергә туры килдеме? Әмма дә ләкин бит әле синең кебек Галкинда юмор сөйли, пародия күрсәтәме? Әмма дә ләкин ул биеме синең кебек. Шуңа күрә синең әле сыйфатларың мин әле икегезне чагыштырып утырганда әйтәм, безнең Данир көчлерәк тә бит әле, талантлырак та бит димен. Пародия эшлисең, бүген ничә пародия гомумән? Әйдә, менә башта без программага басым ясап, программаны ачыклап китик әле. Бүген пародийный 2 номер булачак, берсе аның миниатюра, кайда тапшыруга килә Гүзәл Уразова белән Салават. Һәм икенчесе бар безнең шулай пародийный номер, но анда инде без 10 төрле артист булабыз. 5 артистны мин күрсәтәм, 5 артистны менә минем пародист яңа кызым Ирина күрсәтә. Минем иң беренче уйларым, Данир, син буларны каян уйлап чыгарасың? Мондагы бу идеяларны уйлап чыгарга, ой, ничек бит, нинди талантлы булырга кирәк, нинди көчле булырга кирәк һәм нинди илһамлы булырга кирәк. Миңа калса һәр кеше үз эшен үтидер инде бу дөньяда. Миңа шулай язган күрәсең һәм Аллага шөкер, менә Сирень да, Ирина да, бергәләшеп без җыелып, планлаштырып, уйлаштырып, үзеннән үзе килеп чыга. Була әйтәм бит, номерны язганда без бигрәк тә Байрамов белән инде менә бер-беребезгә 3 көн карашып утырырга мөмкин. Сәхнә артында инде әлбәттә һәр вакытта да шундый бер үзенчәлекле серлелек бар. Монда инде шулай берничә ел күрмәгән артистларыңны күрәсең. Әйтергә кирәк, аларның төркемендәге кешеләргә миңа бик якын. Шуларның берсе Хәят, саумысыз? Һәрвакыт шундый үзенең ягымлы елмаюлар белән балкып тора инде безнең шундый Хәят исемле матур кызыбыз. Сез, мин белүемчә, элекке берничә ел элек Данир Сабировның концертына репортаж эшләгәндә Хәят сез бэк-вокалистка идегез. Әле рольләрегез үзгәрдеме? Нинди яңалыкларыгыз бар? Мин хәзер дә бэк-вокалистка, үзем дә җыр җырлыйм инде, скрипкада уйныйм. Шул. Ничә ел дәврендә сез инде Данир Сабировта эшлисез? Мин 6нчы сезоннан башлап эшлим. Хәзер ничәнче ел булган? 5нче ел китә. Менә шул 5 ел сизелмичә үтеп китте. Сизелмичә үтеп китте, әмма дә ләкин барыбер дә Данир белән эшләү ничек ул Данир үзгәрәме? Авырлашамы аның белән ничектер аралашу, аның төркемендә эшләү? Әллә инде һаман да аның белән җиңелме эшләү? Әйдәгез әле барлык серләрне ачып китик. Хәзер җиңелрәк дип тә әйтергә, чөнки белеп бетердек аның нинди икәнлеген, характерын, беләбез үзебезне ничек тотарга төрле ситуацияларда. Шул. Болай эшләргә уңайлы, рәхәт кеше Данир Исламбаевич. Данир Исламбай улы, без сезнең турда барлык серләрне ачабыз хәзер. Сезнең үзегезнең хезмәттәшләрегез дип әйтәбез инде, әйме? Барлык серләрне ачырлар әле. Холкы буенча ничек соң? Менә сәхнәдә инде әлбәттә юмор, көлке, пародия, күпме кешенең күңелен күрә. Андый кеше үзе сәхнә артында ниндирәк икән ул? Ул таләпчән, дөресен әйтәм. Чөнки без бит артистлар, без эшебезне яхшы итеп эшләргә тиеш. Елмаерга,
кәйф булса да булмаса да без халыкка аны күрсәтергә тиеш түгел. Һәм Данир Исламбаевич безгә шушы серләргә өйрәтә сәхнә серләренә. Һәм сез аңа һәрвакыт Данир Исламбаевич дип кенә дәшәсез әйе? Әйе, чөнки ул безнең җитәкчебез. Данир, гомумән, менә иң беренче үз тормышыңда ясаган пародияңны хәтерлисеңме? Сәхнәдә шул пионерлар пародиясы булды инде. Рәшит Сабиров, пионер вожатый, Айдар абый Галимов, Салат абый, Фирзәр абый, Нәфкат абый, пионерлар. Шоу, урамнан кемнәр килә? Пионерлар түгелме? Абау жана! Рәхмәт, инде хөрмәтле пионерлар менә шунда матур итеп тезелеп басты. Тикшереп китик әле, барысы да килгәннәр микән. Иң беренче минем списокта А хәрефе һәм А хәрефенә Айдар Галимов. Мандамы? Мин мында Рашид абай. Сен дигәндә, аягы шидәндә. Салам дуслар, салам туганнар. О аяклардан кайнар салам сезгә. Будь готов, всегда готов. Рахмат, шын күңелләм. Данир, кемгә син пародия бүгенге көндә ясый алмыйсың? Тырышып карыйсың, юк килеп чыкмый ул сиңа. Бар, мин ул артистларга ясыйм да, мәсәлән, мин кайбер артистларны һәрбер пародистта бөтен артистны бирә алмый. Менә ниндидер каста артистларның бар инде. Ну, эшләсәң бәлки бик каты белмим. Шул ук менә Максим Александрович Галкинны алыйк, ул кем соң әле Лепсны күрсәткәндә менә бар шундый пародистлар Лепсның төгәл тавышын бирә. Максим Александрович бирә алмый, ләкин повадкасы белән, ние белән, мимикасы белән бирә. Шулай ук мин дә, мәсәлән, төгәл тавышны Радиктың Юлъякшинның аны кебек хрипатсу сөйли башласа, мин вообще тамак кырыла башлый дигәндәй. Бирә алмый миннән тавышы белән. Ләкин хәрәкәтләре белән анда шулай бии башлады бит ул хәзер менә. Безнең садикта шулай өйрәткәннәр. Радикка калган бугай, ул сеңеп. Хәрәкәте белән, костюмы белән бирергә тырышасың. Һәм инде андый очракта әлбәттә булырга тиеш кызык текст. Син артистларны күрсәтер алдыннан аларның ниндидер бер-берсе арасында булган аңлашылмаучаганлыкларны, мөнәсәбәтләрне, ниндидер шундый әзрәк кенә негатив хәлләрне дә күзәтеп барып, шуларга ниндидер нәтиҗә ясап, кызык итеп китереп чыгарасың. Ачулары килмиме? Юк, гомумән минем үзем ни конфликтный кеше булгач, бер артист белән дә диярлек аңлашылмаучанлыклар килеп чыккалаганы булды инде. Моны әйтим микән, юк микән, берсендә инде Ришат үпкә белдереп шалтыраткан иде. Аннан соң дәвам итеп аралаша башладык . Мин Ришат әйтәм, күңелеңә тейгән, турыга әйтсин дим мине быргаланып тормады инде. Аннан җайлашты инде барысы да дигәндәй. Başlayalım mı? Давай, кызлар. Покажем, что можем. Салат абыйның элеккеге водителе, Салат абый сөйләй инде. Сейчас закишвит и покажет вам, где раки зимуют, дип әйтмәкче инде. Бу. Русчасы шул минем кадәр генә чыкканда, сейчас закишвит, покажет вам, где зима, где рак, дип әйтә. Дулкынлану хисләре бармы сиңа? Бар инде, әзгенә менә әйтеп тора, әзгенә. İşte. Дуалар укып. Әлбәттә. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Данир Сабиров үзе сөйләп киткән, аның инде төркемендә эшләүче, безнең өчен яңа артист Ирина Арсланова. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр. Кайсы елны сез эшли башладыгыз Данир Сабировта? Эшли башладым 20-нче елдан. Иң беренче инде Данир Сабировның конкурсында катнашкан идем. Пародистлар конкурсында һәм шунда җиңеп чыктым да, һәм инде ул мине чакырды эшкә. Мин әлбәттә шундый зур теләгем бар иде, аның төркеменә эләгергә. Һәм русча әйткәндә мечты сбывается, менә шулай килеп эләктем. Данир белән эшләү процессында иң авыры нәрсә? Чөнки ул профессионал. Мин инде пародия белән әле яңа гына эшли башлаган кеше, шуңа авыррак, бары авыррак, шул ничегрәк булдыра алырмынмы дигән бер миңа калса алай начар килеп чыкмый. Зәңгәр экран каршында утыручы спорт яратучылар, сезнең өчен бер сүзү. Вот, карыйбыз экранга, киттек.
Güzel başlısın. Әнекәйім. Солдатлар, что ли, бұл? Бітінісі де бір битлі. Мен айтам, бұлар бір көкейден шыққандыр. Ansı bilmiyorum, Ağidil boyunda yüzgen kaz bepkeleri gibi. Kara, Allah. Allah mı karancık bara. Бәтәш, Bitti что ли? нәрсе тоқтады? Никотлар. Жоқ, бұрышылмаңыз. Қар музыка кетеді, боштана ғана әлі. Да? Сіз де пародия сөйлеуші кіші болара ғайма. Әйтігіз әлі, міне пародия сөйлер алдынан тауышыны нешік істіп соқларға керек. Бармағын недер айырым өзінің тәртіплері. Әлемде әзірліклер жоқ енді, бары тек шул артистінің образына кіру. Әлі бит әлі міне күтілмеген дуэтлар деген миниатюрада бізге анда тезгіне киінерге де керек. Хам тауышыны да өзгертірге керек. Шуңа көре міне сахна шығар алдынан енді мен тезгіне образға кірем де, хам шылай шығам. Нешік келіп шығам міне сразу. Сулау табы білесің ме? Біз еш шақта сәпитінің камерасын алайдық та имі суға тағайдық. Қойса жерінен көбік шыға шонда тишік еді. Значит, барның камерасы тишек. Походу. Но қарап тұрам, бұлар бик ұзақ башлары білән судан шықмайлар. Сулайлар мекен бұлар. Güzel. Тур эфирде тупой сұрау беріп отырмайын, пожалуйста. Ник? Нешеге де кіші суламышы яшай алмай. Конечно, сулы! Сулы! Ну, однозначно бұрын білә түгіл. Так, стоп! Қадірлі достар, Данияр Сабировның концерті бикні қызық бара, қызу бара, қызғанан қызы бара деп айтсақ та ортық болмас. Ол міне нақ сөйлеп кеткен Аш ТВ миниатюрасы бара. Мұнда енді біздің төп геройларыбыз әлбәттә Салават Фахриддинов, Гүзәл Уразова. Һәм искиткеч тамаша дуслар, халыкка бик ошый менә аларның матур нурлы елмайлы үзләренә караганда бик дип кызык. Үзебездә рәхәтләнеп көлеп карап торабыз. Шәп, искиткеч. Данияр Сабиров Миләүшәнең Любовы баһала минекеле Любов. Сәтәк әйтернәгәнең осы булһала Любов. Үзем Бөрьян районыннан, Капови пишчерахынан Белартта яшәйм. Данияр Сабировның Татарстан әртисен карайм дип Уфага килеп иттем бүген. Зур рәхмәт, яратам. Данияр Сабиров үзенчәлекле талант. Ул үз гомерендә үзен тапкан кеше, бик талантлы. Аңа әйтәсе без килә, гел шундый матур концертлар үткәрсен, халык яратсын аны, һәм ул халыкны яратсын. Данияр Сабировты 2 ел буе мына карап келем бит инде интернет-селтәреннән. Бүген беренче килеп сыккайды, күземнән яшьтәр килеп сыкты, Аллам торамын алдымда. Яман окшай яратам. Данияр Сабиров безнең өчен ул иң күркәм, иң яшь, иң талантлы җырчы, артист. Пример для подражания яшьләргә. Данияр, без сине яратабыз! И тухватулин. Репетировать теперь мен теге операторский қарайым. Тыңлашы саны дуға, ревера не хватает, деп мен өзінше. Ирақтан қорап тұрам етем, ненде эскимо ялап берей бұл. Хөрмәтле сиритеп кенә тапшырган тамашачылары, мин беләм, сез көттегез. Кайчан инде Роза Хайруллина Данияр Сабировның тормыш иптәше Миләүшәне күрсәтер микән дип, менә күрсәтәм. Үзе басып тора, Миләүшә Сабирова. Хәерле кичләр сиңа, Миләүшә. Хәерле кичләр. Син дә шул ук менә сәхнәдә чыгыш ясаган артистлар кебек, һәр вакыт хәрәкәттә кемгәдер костюм бирәк, Даниярны каршылый, аны ничектер әзерләп чыгарып җибәрә. Син дә арыйсыңмы концертлардан соң? Арыйм. Беләсезме, күбрәк юллар ардырта. Узын юллар, утырып бару, йоклау түгел. Ә сәхнәгә чыгарга гомумән теләгең юкмы? Юк. Син бит бер вакытны чыгып алдың бер программада. Ничегрәк хис иттең соң үзең? Ошадымы сиңа? Ничектер, беләсезме, ошады дип тә әйтә алмыйм, ошамады дип тә әйтә алмыйм. Ну, сәхнә минем эшем түгел. Кызыл балык куылды, кызыл диңгез коенды, дөнья күреп күп йөрде, сүз таба алмыйча сүгенде. Ринат, син миңа калса Данияр Сабиров төркеменең ветераны инде, әйме? Ветеран труда и войны. Күп көннәр үттек, концертлар, безнең бит погода была хорошая, была и начар погодалар булды инде концертларда. Ну, мы оставались в строю, быть впереди и точка. Җанапта шул хәтлек ышанычлы дустымы, төркемдәшеме, инде син Даниярның китмисең дә бер кая әйме? Шушы төркемдәшлегең дәвам итәсең, яратасың, хөрмәт итәсең Даниярны, шулаймы? Без бит бергә укырга кергәнек бию төркемендә. Шундан юллар мин бию буенча киттем, ул уже эстрадага инде Татарстан эстрадасына. Шуннан бергә дус булдык инде, бердә шул эстрадада эшләп, ул үзенең репертуарын обогащал. Мин үзем буенча бардым инде. И вот наши
дороги пересеклись. Вновь мы вместе, бер сәхнәдә бийбез, җырлыйбыз, күңел ачабыз. Әле син әле биеп кенә йөрисең, әллә инде тагы синең талантларың артымы? Пародиялар күрсәтә башламадыңмы әле? Юк, мин бит не дискотекаларга бара башладым, как MC, теге флешмоблар, прямо на ходу кешеләрне биетеп, шулай биюләрне ходу мастер-класс бию буенча үткәреп. Ринат әле караокеда да җырлый башлады. Шуны әйтәсе килә. Безнең ул безгә дә концертлардан соң җырлый. Бик күп җырлар өйрәнде, ул русча да, татарча да. Так что вот талант раскрывается. Нинди матур чәчәк гөләмәсе. Һәм инде Сабировка мәхәббәт белән Набиевлар гаиләсеннән менә нәкъ үзләре килеп керделәр, сәхнә артына уйламаганда, көтмәгәндә, дуслар, сезнең һәм безнең яраткан бик күркәм, бик үрнәкле гаилә Набиевлар гаиләсе. Рөстәм һәм Индира Набиевлар. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Хәерле кич. Шундай инде алар тыйнаклар инде. Рөстәмгә карап торам әле, теге тау башларына менеп киткәч бөтенләй яшәреп киткән. Әле бик күп весларында югалткан бугай. Гомумән, әйдә инде бер-ике сүз синең очрашкач, шушы синең тормышыңда күптән түгел генә булган вакыйга турында сөйләп кит әле. Нәрсәләр үзгәрде шунардан соң синең тормышыңда? 12 килога ябыктым. Гомумән алганда инде үз-үзеңә караш үзгәрде. Мин инде хәзер аңладым, что мин көчле кеше, чыннан да көчле кеше, чөнки тауга менүләр минем өчен нык авыр булды. Менә гомумән бөтен гомеремне алганда, менә шушы тауга менү минем өчен иң авыры булды бөтен тормышымда. Син белмисең, аңламыйсың, ничек без син белән горурланабыз. 1000 кешедәге кыюлык, тәвәккәллек Рөстәм Набиевта һәм инде әйтергә кирәк, тауның исемен һәм километражын тагы да безнең тамашачылар үзең ачыклап кит әле. Тауның исеме Манаслу, биеклеге 8163 метр. Бик матур чәчәк бәйләмнәре Данир Сабировның концертында. Һәм инде әйтергә кирәк, син Казанга да кунакка барып йөргән чакларың булды Данирга, әйме? Ничек башланды сезнең дуслык? Без беләбез инде сине барлык артистлар белән дә яхшы мөнәсәбәттә, әмма дә ләкин бүген Данирның концертында булгач, безнең ачыклап китәсе килә. Данир белән кайчан танышлык башланды? Данир белән без монда Уфада күрештек, беренче тапкыр таныштык. Алар Уфа килгән, и также шулай концерт белән инде ничектер языштык та инде. Әйдәгез күрешеп алыйк, чәй эчеп, ашап алыйк диде. Шуннан соң безнең дуслык башланып та китте инде. Потом алар безгә кунакка килделәр, тоже шул концертка килгәч бит инде. И потом инде без аларга йөри башладык. Ну, Данир, наверное, теге хөрмәтемне, теге яратуымны мин аларның гаиләсен чынлап та нык итеп яратам. Менә шушы тауда булганда да Данир постоянно язып торды. Братан, хәлләр ничек? Анда исән-сау кайт, үлә күрмә. Без сине көтәбез, кунакка көтәбез. Менә гел шундый мөнәсәбәттә теге тордык инде, язышып тордык шулай. Шуның өчен инде Данирга зур итеп рәхмәт әйтәсе килә. Солат абый, җитте инде мин әйтәм. Бу сезнең шундый тактикамы әллә? Жюри мине көлдереп, мен әйтәм, теләсә нәрсә әйтеп, миңа уйларга фикер бирмисез. Каш, когда я играю в шахмат, мат не только завершает игру, но и сопровождает дигән була. Данир Сабиров минем өчен самый главный ул җырчы. Мин аның җырларын тыңлыйм. Обычно юлда, машинада. Самый популярный җыры аның Син кояшым, Син айым, Талларым елап кала. Шуларны обычно, ну, шул җырларын яратам. Кайсы пародиясы Данирның сезнең күңелегезгә иң якыны? Салат абыйның. Салат белән Айдар абый инде прям теге ничек китерәде ул хәлем тавышларын туры. Ну, нык ошата инде вообще. Дуслар, менә шулай Данир җырын башкара да тиз генә сәхнә артына килеп, бер реквизитын гына кия да, менә әле инде Миләүшәңә шушындый матур чапанмы бу? Миләүшә, ничек моның исеме? Радикның чапаны. Радикныкы? Радик, бүләк итте шулай. Вот, хәзер шушы Радик бүләк иткән чапанны Данир киеп, нинди җыр башкара? Үзбәк җыры. Без хәтерләмим, Радикның чөтү үзбәкчә шундый костюмны кигән. Ул яңа аны, безгә бүләк итте. Менә бит искиткеч Элвин Грей үзенең яңа киемәгән костюмнарын Данир Сабировка бүләк иткән һәм Данир аны безнең Уфа сәхнәләрендә киеп чыгышлар ясый. Менә бит нинди үзенчәлекле кадрлар, информациялар, мәгълүматлар безнең тапшырда дуслар.
Менә, Радик үзе бер менә Радикны күргәнегездә кушакладан. Бәхетенә каршы шады шушы шаккан размеры бу бәләкәйләргә ялыккач киям дигәндә Аллага шөкер ялыкмаган. Бәригәл. Hörmətli dostlar, менә әле сәхнәләребездә Татарстанның атказанган артисты Данир Сабиров Элвин Грей бүләк иткән шапаннарны киеп, шунда үзбәк телендә җырын башкара. Әйе, достар, нәкъ Элвин Грей бүләк иткән. Чөнки Данир Сабиров менә шу җырын җырлар алдыннан ниндидер бер матур шунда шапан кирәк дип булар Миләүшә белән карары кабул иткәннәр һәм Элвин Грейга шалтыратканнар. Элвин Грейның кимәгән шапаны бик тә урынлы булган, килешеп тора инде Данирга. Элвин Грей аны бик шатланып бүләк иткән һәм үзегез күреп торасыз, нинди үзбәк стилендә кыздыра Данир Сабиров. Җанымның җананысы бәригәл. Оештыручы, җитәкче, бу төркемнеке һәм алай гына да түгел, Сабировлар гаиләсенең дә оештыручысы, җыештыручысы дип әйтәм, чөнки Данирның сүзләреннән чыгып, чынлап та әлдә безнең Миләүшә бар дип, бөтенебезне җыяды, вакыты буенча кайсыбызга кая барырга кирәк барсын да әйтеп тора. Ничек соң менә Данир чынлап та, бит инде әлбәттә иҗади кешеләргә шундыйрак булалар, һәм хисләргә бирелеп китәр, вакыт торда онытырга мөмкиннәр. Син дә менә минем сүзләр белән килешәсеңме? Иҗади кеше белән яшәү гомумән ничек ул Данир белән? Иҗади кеше ул дөресен әйткәндә, дөрес әйтәсез, ул һәрвакыт кайдадыр. Ушып йөри, вакытын да белми, аны өйдән чыгарга да авыр. Анар кунакка баргач, кунактан да алып кайтырга авыр. Шуңа күрә шулай җайлашасың инде. Балалар белән дә минем икенче балам вообще теге укытучы әйтмешле летает. Творческий ребенок дип әйтә инде ул аны. Җайлаштым инде. Чынлап та күзәтеп барабыз, әле бит әле олы йорт. Анда күпме хуҗалыгы шәйме, ашарга әзерлисең, 2 бала, алар бит әле гади генә мәктәптә укымыйлар, алар әле күпме түгәрәкләргә йөриләр, ансында Миләүшә хәстәлекле күбесенчә миңа калсаймы, тагын анда эт барырга килдәйме? Песиар. Әйе. Гастрольләр, Данирны һәрвакыт формада тотырга, әйе. Үзе дә һәрвакыт ул шибәр, ул һәрвакыт үзен карый. Ул бик тә булган уңган ханым, дуслар. Мин дә сезгә әйтәсем килә, менә мин аңлар алышып басып торам, икенчегә генә аралашам. Чынлап та Миләүшә ул үзенчәлекле, дөрес, үзенчәлекле. Но аның күңеле бик тә саф һәм аның белән аралашу җиңел. Üzme yeşil gülüş, alma tatlı ülgürgeç, canlarıma rahat minin, senin süygenin bilgen. Her gün bakıtlı dili, işredi ömürler, bir şılı söz işitsen de ay bulak günler. Her gün bakıtlı dili, İşredi ömürler, bir жылы söz işitsen de ay bulak günler. Uyan kuştan aşı sizge. Bir җыр сайын костюмын алыштырып, үзе җырлый, үзе пародия сөйли Данир Сабиров. Тирләп пешкәнгә караганда бик тырышасың һәрвакыттагыча. Тамашачы рәхәт. Уфа тамашачысы гомумән Башкортстан ягы шәп карыйлар концертны. От души карыйлар. Менә ничек менә концерт карарга киләләр. Кай вакыт менә сынарга килмиләр анда. От души. Ләззәтләнеп карарга. Менә ничек дип әйтим? Ачуланмасыннар мине, ничек башлай әйтәм, Казан тамашачылары. Казанда мин чыккач җырымны җырлагач кына кул чабалар. Ә монда инде беренче концерт пәрдә ачылып китә, и алкышлар уже башлана. Менә шул. Чөнки яратабыз сине, чөнки сагындык сине. Данир, шуңа күрә инде бу алкышлар чын күңелдән, һәм инде алар сиңа тагы да канатланып ишәтергә һәрвакыт ярдәм итсеннәр. Әйт әле, гаиләң турында сөйләшеп китик. Соралы диләр, шул хәтлек
әни кешеләрнең бала тәрбияләгән күргән бар. Каян өлгерә ул? Пародиялар яза, юморлар әзерли, концерт программасы әзерли, балаларын уйната, койларгадыр алып бара, алар белән биюләр сала. Каян вакыт таба ул? Шул хәтлек мәхәббәтле әти дип сөйләп тордылар. Син ризамы моның белән? Килешәсеңме? Аллаһа шөкер, безнең кызлар белән үзебезнең серләр, безнең кая вакыт әни әле теге, әни хатыным дип әйтүем инде теге. Булды, ул җыймаса җәелеп китер. Кызлар миңа ошаган икесе дә характер белән. Теге, мин дә шулай теге. Менә хәзер рәхәт булса, хәзер утырам мин. Иртәгәсен уйламыйча. Әнисән дә иртәгә концертың бар, давай җокларга кирәк, нитергә кирәк дип мине җыеп иртә, балаларым да шулай. Без менә җоклар алдыннан мәсәлән мин аларның янына керәбез дә, сөйләшәбез анда. Bir сәгать уннардан Миләүшә килеп керә. Вы в своем уме? Иртәгә балаларга 8дә мәктәпкә, йокылары туймый. Үзең илтәчәксең. Менә. Үзең уятачаксың. Шәчләрне үзең җыячаксың дип. Менә шулайрак теге. Белмим, миңа рәхәт алар белән, балалар белән. Аллаһа шөкер. Шуңа күрә теге ишан сау булсыннар. Һәм теге ярап та торалар бит. Алар беләләр теге минем татарча сөйләшкәнне яратканны. Алар минем белән татарча сөйләшәләр. Барыбер менә икесе дә. Ул бит инде Геләйтәм инде мин, тел өчен көрәшергә кирәк түгел, тел өчен сөйләшергә кирәк. Данир белән син укыдым дидең, әйме? Менә укыган чактагы Данир һәм бүгенгесе Данир нәрсәсе белән аерыла? Элек Данир яшь вакытларында теге ул бит спорт белән шөгыльләнгән, көрәш буенча бик көчле ул эшен ташламаган. Ул теге башта сәнгатькә үрелергәме, или спорт буенча китергәме, шундый юллар бар иде. Ул сәнгатьне алып, уже спортны югалтмыйча, биюләр буенча, теге бию бит тоже спорт. Шунда заниматься итеп урын алды инде, үзенең эстрадада инде. Kişin yatıp iriten tırsam Elimde gel ismi Dallarım yılap kola Sina barıgan yollarda Yarattığım şın küngelide Zinhar yalnız kaldırma Dallarım yılap kola Sina barıgan yollarda Siz bana konserttan baştan azağına teklif şöyle Üzünüzge tağı berdegizmi, salı berdegizmi bu flaklarına Tutup berdegizmi? Мен алардан уже айырылмайм бу күннәр. Шушы флаглар белән уянам, шушы флаглар белән көне йөрим инде менә шул көне төне. Сөенеп. Чөнки бу бит инде дуслык, әйме, дуслыкны аңлата. Башкортстан һәм Татарстан шулай бит? Шулай. Мен Башкортстанны да, Татарстанны да яратам, шуңа күрә 3нче флаг бирсәгез, 3нчесен дә күтәрмим. Син булмасаң белмәс идем, сөю мәхәббәт назын дип безнең әле яшьләр сарайын гөрләтә Данир Сабиров. Әйдәгез әле бергәләшеп карыйк әле дуслар. Дуслар, акырагыз әле сәхнәдә. Үзе бер театр әйтергә кирәк. Данир Сабировның һәрбер җыры ул үзе бер кичкенә театр. Ул утлар, ул костюм, ул бию, ул җыр, ул безнең супер Данир Сабиров. Без монда киләбез, без монда яшәрәбез. Безнең өчен Данир Сабиров бик талантливый җырчы, пародист, самый классный, зажигательный, молодой, красивый, самый энергичный, да, самый суперский. Данир Сабировка сәламәтлек, гаилә бәхете и проспитание в дальнейшем. Рәхмәт сезгә. Ура! Данир Сабировны инде мин ул йолдыз булып сәхнәгә чыкканнан бирле аның концертларын бер калдырмыйча киләбез. Ул безгә яшәргә көч бирә торган бу тормышта моңсу вакыйгалар гына түгел, иң күңелле хатирәләрен дә йөрәккә салырга ярдәм иткән артистларның берсе. Шуның өчен без аның концертларынан кайтканнан соң инде ярты елга аның заряды җитеп тора безгә. Вот это вот его харизма меня просто поражает. Мне интересно за ним постоянно наблюдать. И вот именно поэтому мы сюда и пришли, как бы, чтобы вживую это увидеть все. Это артист, который просто поражает своей энергетикой. Мы следим за ним в Инстаграме.
Следим за его семьей, за его детками. Нам очень интересно ходить на его концерты. Бик яхшы артист. Біз мына Дүртілі районынан келдік. Дүртілден келдік, аны қарарға. Специально келдік бүгін. Нық талантливый. Семьясы білән дә сұқланабыз. Во артист. Омышлар. Бүгін шушы рингта дүнияда бірінші тапқыр күтілмеген дуэтлар ярышы өтешек. Алар бір қашанда бір сәхнәдә дуэт болып жырламаған. Тик бүгін бары тик сезнең өчен генә Данир Сабиров аларны шушында җыйды. Хөрмәтле дуслар, Ирина Арсланова бик җаваплы номерына шундый дулкынланып басып тора. Мин әйтәм, ничек хәлләрең димен, ничек әзерлекләр? Дулкынланам, чөнки хәзер самый ответственный момент. Менә шушында тиз генә киенергә кирәк булачак. 5 дуэт булачак безнең. Һәм тиз арада киенеп, образга керергә кирәк. Мин киттем. Всё. Алла ярдәм бирсен. Ayya, нәрсәсе бар инде аның аппаратны аласың, суын тутырып саласың, шикәрен былгатасың, җиләк җимешен кушасың, әкрен тамып торганда, ике рюмка җибәрәсең, һәммәннән соң башлана. Миләүшәнең тагы да сиңа иң нык кирәкле, иң нык ошаган 3 сыйфаты. Ул минем көндәлек дисәң була инде, чөнки менә бер сүз белән генә дисәгез бит. Җыючы илһам. Ул инде аның теге эше күренми генә нәрсә эшлисең ул диләр. Ләкин һәрбер иратның кайсы гына менә эстрадабызда кемне генә алма, Айдар абыйның Зилә апасыны, Салат абыйның Ләйсән апа шиләгенә капкач инде. Менә шулай булганда гына барадыр инде ул тормыш. Сайын менә 5 образ алмаштыра Ирина. 30 секунд бирелә, шул 30 секундта без инде тиз бер шатыр киенәбез, шишенәбез. Хөрмәтле дуслар, монда костюмнарны күргән саен көләсе килә. Хәтта костюмның үзенә карасаң да күңелләр күтәрелеп көлеп җибәрәсе килә. Менә киләсе костюм Хаят, бу нәрсә бу? Кем бу? Бу кемгә кигерелә бу? Бу Әлфинә Әсхамованың образына шушы нәрсә дип атала микән бу? Кием астыннан кия торган кабартылган формалы хатын-кыз гәүдәсе. Ничә так? Миңа калса бик матур һәм бик кызыклы килеп чыгачак. Кунакка мин кирдем. Айя. Данир Сабировка синең тормыш иптәшеңә бүгенге көндә син нинди 3 киңәш бирер идең? Ул бик үзгәрде. Элеккеге Данир түгел ул. Чөнки менә элеккеге Данир ул балалар белән дә бик уйнамый иде. Ул теге һәр вакыт үзенең уйларында, гаилә инде ул, аның өчен эш иде. Хәзерге көндә инде ул аның өчен гаилә дә, балаларын да бик ярата. Балалар белән шөгыльләнә, чөнки элек теге ул әйтәм бит эштә генә иде. Шуңа хәзерге Данир хәзер булып калсын, әзрәк урысча әйткәндә спокойнырак булырга телим мин. Сүзләрен шамалап сөйләргә, чөнки хәзерге дөньяда кеше шул сүзләргә теге нитеп кенә алырга тора, бәйләнергә генә тора. Өченче спорттан аерылмаска, гаиләсен яратырга. Әле дуслар, безнең сәхнәдә Хиндстан мөхите, чөнки Митхун Чакраборти һәм инде Әлфинә Әсхамова. Кайсы гына егә бармыйсың монда? Нинди генә хисләр кичермисең?
Уникаль талант иясе Данир Сабиров һәм синең төркемдәге һәрбер кешегә мин үзем башыйп рәхмәт әйтәм. Шундый хисләр, шундый рәхәт энергетика, шундый да драйв биргәнең өчен рәхмәт. Данир Сабиров, син супер. Данир Сабиров синең өчен кем ул Зайнетдин? Аннан алда үземнең әйтеп китәсем килә. Менә сезнең охшашлыкларыгыз да, чыгышларыгыз вакытында бик күп. Сез икегез дә талантлы биюче, икегез дә шундый һәрвакыт үсештә, һәрвакыт уникаль номерлар уйлап табырга ярата. Син килешәсең минем белән? Килешәм. Мен Данир Сабировта электән карап барам. Мин ул вакытта студент була торгайным, карай торгайным һәрвакыт. Һәм нимә әйткем килә, мен Данирның нимәгә охшай? Ул уникаль артист. Ул биюселә, ул герцела, пародиста. Шуңа күрә мин унан хатта карап ниндидер бер нимәгә өйрәнгәндер даже дип уйлыйм. Чөнки мин үземнең шоудала бейим, йырлайым, корайда уйнайым, төрле шаяртырга тырышам. Һәм шуңа күрә бүгенге концертта карап та мин инде русская в шоке, потому что Данир шул тикем талантлы егет. Ул мына үзе сыгып, бүтән залды тотып алып, һәм до конца шайтып алып бара, Аллага шөкер. Что вы, тетя? А меня читите. А вандальный аппарат вы купите, подключите, хватит, тетя. Яшь кенә булуына карамастан, Данир белән минем якын дусларым дип куркмый әйтә алам. Алар бик хөрмәт белән һәрвакыт карыйлар. Коллега итеп тә, абый итеп тә, дус итеп тә, мин инде аларның өйләрендә дә, гаиләләрендә беләм. Уртак ниндидер проектлар да бар. Бүген менә эштән соң булса да, үзем мин әле чыгыш ясадым, килеп күреп китәсем килде. Шуның өчен мин бүген монда. Данир Сабиров кем ул миңа дип сорасагыз, әйттем инде дус буларак та, коллега буларак та, әлбәттә мине пародировать итә торган кеше буларак та. Менә нәкъ шушы турында бик сорыйсым килгән, Айдар Ганиулла, чынлап та пародия саучылар татар эстрадасында юк түгел, бар, әйме. Әмма ләкин Данир Сабиров миңа калса, ул сезне иң еш һәм иң күп һәм иң җиренә җиткереп пародия саучы дисәм, сез ризасызмы минем фикерләр белән? Ризалашам, теге башкалар үпкәләмәсеннәр, барыбер пародия ул бик ничкә жанр, бик җитди, аңа теге көлеп кенә карыйлар да. Данир ул җитди карый бу пародияларга да. Һәрберсен чынлап та телевизор аша гына түгел, күреп, белеп, иштән аны аңларга тырыша, күрергә тырыша, тоерга тырыша. Аның өчен концертларга махсус килә, карап тора, күзәтә. Һәм шуны ансый талант. Ничектер үзе аша үткәреп, сәхнәгә чыгып күрсәтә. Каяга карап торасың да, неужели мин шундый микән дип уйлап куясың. Киләсе сорада нәкъ шундый да, менә сез Айдар Ганиулла карап күреп, әйме күзәтеп бу пародияларны үзегезгә интернетчылар ясыйсызмы? Ниндидер үзгәрешләр көтәргә кирәк икән, миңа буларак булырга кирәк икән, шундый фикерләр туганы бармы күңелдә? Бар, пародияларга мин рәхмәт әйтәм, чынлап та каяга мин үземә алар аша читтән карап, ниндидер фикерләр ясаганым бар. Менә булай ярамый икән бит, булай бик бүтәнләй мәзәгә икән бит, булай бит бүтәнләй көлке икән бит, булай ярамый икән дигән урыннар бар һәм аларны төзәтергә тырышам. Шуның өчен рәхмәт пародистларга, бигрәк тә Данирга. Шулай итеп, сертификат тапшыру бүгенге үзенең чыгарылышын тәмамлый. Без бүген рәхәтләнеп биедек, кызыклар тыңладык, көлдек, рәхәтләнеп, просто мега супер ял иттек. Чөнки кем соң әле бүген Данир Сабиров үзе, татар башкорт эстрадасының феноменың концерты булды бүген, дуслар. Мин Роза Хәйруллина тапшыруны әзерләп алып баручы сезгә шундый һәрвакыт позитив күтәренке кайфлар, гүл елмаеп, көлеп, күлдереп яшәгез ярыймы? Күп нәрсәне бу тормышта әзрәк юморга бура белергә кирәк. Әйе, менә бит үзе мин әле менә саубулашайм тамашачылар белән нәкъ синема. Хөрмәтле тамашачылар, на ходу клипаем, менә сәхнә ябылды да. Минем вакытым булмады концерт барышында нәрсәдер әйтергә. Менә хәзер концерт тәмамланды, пәрдәләр ябылды. Мин сезнең сорауыгызны көтәм, хөрмәтле алып баручы. Сен күп кенә интервьюларыңда дуслар, хыялланырга кирәк дисең. Шунда ук мәсьәләләрдә китерәсең, мәсәлән, син кеше генә чагында, әйме, Салават Хатиновның концертына барып, сезгә урын булмыйча, әнигез белән сез баскычка утырып карагансыз. Һәм син шунда хыяллангансың бит. Аның белән танышырга дип. Бүгенге көндә син аның белән дус иләренә барып, кунакка барып йөрисең. Хыялланырга кирәк, мин әле әйтәм бит, мәктәптә дә утырганда теге күз алдына китерәм, ишекне шакып, Салават абый ачны, бөтен класс алдында Сабиров чакырыгызлар.
даими әйтәм, шулай булса иде. Әлбәттә, бәләкәй чакта ул булмады, ләкин тора бара Ходай менә шулай биюгә, укырга кергән җиремнән башка якка борып, менә нәрсә китер, менә шулай китереп чыгарды. Гомумән, күз алдыңа гына китергән юкмы, Данир? Булмады ди синең шундый талантың, син моның белән бөтенләй шөгыльләнмисең ди. Нәрсә белән шөгыльләнергә икән син? Башка белмим тагын нәрсә, бәлки спортсмен булыр идем, бер тренер булыр идем, көрәш буенча, көрәш белән бит инде шөгыльләндем. Шуңа күрә шул өлкәдә әзрәк күрәм. Бер көнне әле мин канализация трубасын үзем алмаштырдым. Шуңа күрә эшнең киме гади олысы авыр җиңеле дигәндә юк. Аны һәр эштә дөнья булгач белергә кирәк. Шуңа күрә миннән әйбәт слесарь чыгар иде. Син бит инде Миләүшәнең әнисен һәм үзеңнең әнисен чагыштырганда, синең әниең күпкә теге мине күрсәтегез, оялмыйчаймы, камерага да төшергә әзер. Гомумән, холкың белән син әтиеңәме, әниеңәме ошагансың? Әни, характер минем әнинеке. Йомшаклык әнидән белмим инде. Талантың миннән ди инде әти. Әни миннән ди. Бөтенләр үзегез беләсез. Данир Сабиров өчен мәхәббәт нәрсә ул? 5 сүз белән. Гаилә, балалар, игътибар, хөрмәт һәм чәчәкләр. Һәрвакыт шулай камилләшергә, һәрвакыт үсергә омтылышың булып әйме? Һәм шул үскәндә сиңа һәрвакыт үзгәрергә тырышканда Ходай Тәгаләгә ярдәм итеп, дугаларын ярдәм итеп, исәнлектә, саулыкта һәрвакыт шулай халкыбызга үзеңнең русча әйтәсе килмә беләсеңме, теге татар телен ничек кенә яратсак та мощный программаларың белән, әйме? Дәрт истеп, аларга яшәргә көч биреп, иҗат ит, мәңге яшә. Без сине нык итеп яратабыз. Зур рәхмәт, зур рәхмәт. Шушы җиңел булмаган чорларда исән сау булсын барлык халкыбыз, милләттәшләребез. Без җырлы халык, моңлы халык һәм юморларыбыз да бар, Аллага шөкер, шулай күңел ачып, рәхәт итеп, иркен итеп яшәргә насыйп әйләсен.